пришли на встречу для того, что не больные. это не пациенты. Илдус Нафиқов белән Марат Садыков эш сәфәрен табиблар белән очрашудан башлый. Һәр мөрәҗәгать аерым тыңлана. Әйтик, коронавируслы пациентлар белән эшләүчеләрне өстәмә түләү мәсьәләсе кызыксындыра. Ашыгыч ярдәмдә эшләмәүче, әмма авыруларны йөртүчеләргә ничек түләргә? Они у нас просто приняты на работу как водители. Алар машина йөртүче буларак кына эшкә алынган, ашыгыч ярдәм хезмәткәре буларак түгел, әмма авырулар белән аралашырга туры килә. Бер урыннан икенчесенә күчерәләр, әмма өстәмә түләү каралмаган. Этот вопрос по всей стране стоит. Бу сорауны ил буенча күтәрәләр. Без Россия сәламәтлек саклау министрлыгына да мөрәҗәгать иттек. Карарга үзгәреш кертеп, башка категорияләрендә кушу мәсьәләсен карага. Әти-әнисендә коронавирус ачыкланган балаларны караучы педиатрларга түләү мәсьәләсендә күтәрделәр. Монда да федераль министрлыктан җавап көтәләр. Тагын бер мөһим мәсьәлә хастаханәдә булган чиратларның инде бетерелүе ачыклана. У нас были проблемы по проходимости инфекционной больницы. Определенные меры были приняты в течение последних 2 недель. Сегодня ситуация стабилизируется в определенной мере. Но мы посмотрим, на месте убедимся, на самом деле так или нет. Он ишеткәнгә караганда бер күрүең яхшы. Бүген прокурор ашыгыч ярдәм йогышлаулар хастаханәсенә килде. БСМПда баш табиб чиратны булдырмас өчен нинди чара күрелүен бәян итте. Вот здесь мы специально развернули баннер, согласно которому определяется движение к пациентам в зависимости от диагноза. Йогышлаулар хастаханәсендә дә шул ук сораулар кабул итү ничек бара кирәк икән сәламәтлек саклау министры кушыла аңлатма бирә. Но здесь первоначально публикации были фотографии, что люди Они вот здесь, вот сейчас здесь. Это до того, как подключили кафедру. То есть не справлялся. Халык белән очрашу барышында да сәламәтлек саклау тармагына кагылышлы сораулар булды. Частные клиники, которые нарушают права наших граждан, да, вот все это в обращении указано, да, вот это необходимо перепроверить, и не надо допускать, чтобы вот так цены у нас росли. Подадим УФАС по проверке цены, на основании чего, либо это какой-то сговор этих частных компаний, на основании чего были повышены цены. Бәяләр һәм медицина ярдәменә кагылышлы сүзе булган ике ханым прокурор белән министр янына урамда ук килде. Икесенең дә мөрәҗәгате аерым өйрәнеләчәк һәм чара күреләчәк. Была проблема по инфекционке, что было переполнено. На сегодня там увеличили коечный фонд в 1,5 раза. С 80 до 120 коек увеличили с 20 июня. Как раз получается с позавчерашнего дня. И по другим больницам также. То есть на месте ситуация стоит, мера принимается по улучшению ситуации. Ну, то есть вот эта паника неуместна. Паника неуместна. Ни в коем случае город закрывать и нет оснований, не будет. Шәһәрне ябырга җыенмыйлар, коткыга бирелергә кирәкми дип нәтиҗә ясый прокурор. Барда контрольдә. Чаллыдан Гөлназ Сыйфетдинова, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы.